Бүген без татар эстрадасының популяр артисты Артур Салихов белән аралашабыз. Һәм әйе, ул безне сәламлый барчабызды да. Сәлам. Сәлам көмеш кыңгыра. Әйе, рәхмәт бик зур. Һәм әйтергә кирәк, без Артур Салиховның балачагы турында сөйләшеп алырга булдык бераз гына менә бүгенге вакыты түгел, нәкъ менә балачакка кайтып. Артур, менә әйтегез әле, балачакта сез нинди идегез? Җитдиме, әллә инде шук шаян егетме? Шаян егет. Әйе, гел ниндидер ниләргә кереп Вакыйгалар, бер проблемаларга, бер ниләргә, в общем, шаян идем. Бик нык шаян даже. Менә сез бүгенге көндә артист бит инде, әйеме? Әйе. Кичкенә вакытта кем булырга хыялландыгыз микән? Футболчы булырга. Мин бик ярата идем футболны. Йөргәнем монда КамАЗ дигән команданы, дубль дигән ниләрне йөрдем, уйнадым. Бик хыялландым футболчы булырга, но килеп чыкмадым. Бүгенге көндә футбол белән сезнең мөнәсәбәтләр ничегрәк? Ну, хәзер инде телевизордан гына карыйбыз инде. Хәзер хәтта карамыйм да. Хәзер күбрәк күзәтәсез инде, шулай бит? Әйе, теге просто ниндидер теге финал матчларын шуларны гына карыйм. Яхшы. Кичкенә вакытта сезнең кушаматыгыз бар иде микән? Ну, кушамат шул теге конкретный булмады инде. Просто теге Артур исеменнән Турик дип әйткәннәре бар. Вот. Шул хәтта теге әлләнди Ёж шикелле безнең бар иде. Ёж, анда туфля, ләнинде. Шул хәтта юк иде. Просто исемнән генә. Бүгенге көндә менә шушы кушамат белән атаучылар бармы соң әле сезне? Һаман да менә бер-ике көн элек Гөлнасира дигән җырчы яза, Турик ничек хәлләр дип. Режиссер Артурга бүгенге тәҗрибәгездән чыгып, сез нинди киңәш бирер идегез микән? Артурга бит. Әйе. Укырга һәм инде бөтен ниләргә карамаска, что вокруг происходит. Теге үзең турында уйларга кирәк иде. Не то, чтобы теге монда, тегендә, но балачакта инде аның турында уйламыйсың, но укырга кирәк иде. Димәк, белем тәҗрибә тупларга кирәк иде, шулай? Әйе, укырга кирәк. Һәм менә безнең көмеш кыңгырау гәҗитен яратып укучыларыбызга, дусларыбызга нинди теләкләр теләр идегез микән? Теләкләр нык булырга, үзегезне как можно скорее раньше табырга, һәм инде үз юлыгызны сайлап, бирелмичә, теге шундый нык итеп барырга, һәм инде барыгызга да телим үзегезнең максатларга ирешергә. Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә.